Белемле булганда гына кеше көчле, ә үз телеңдә белем алу мөмкинлеге булу икеләтә бәхет. Туган телдә белем һәм тәрбия алу өчен шартлар тудыру Казан шәһәре мәгарифенең төп юнәлешләренең берсе. Бүген шәһәрдәге 325 балалар бакчасында 31771 татар баласы йөри. Балалар бакчасының 85 ендә татар телендә алып барыла. Моннан тыш, 54% бакчада татар төркемнәре эшли, 349 төркем. Бу, статистика. Әлбәттә, әлеге төркемнәрнең ни дәрәҗәдә татар булуы, әлбәттә, икенче сорау. Казанның 69% мәктәбендә барлыгы 148 651 бала белем ала. Туган тел дәресләрендә татар телен 82 438 укучы өйрәнә. Гомумән алганда, татар балаларына туган телдә белем бирү соңгы өч елда тотрыклы рәвештә 19 проценттан кимеми. Әлбәттә, бу мактаулар саннар түгел. Артык шатланырга урын юк. Телибезме, теләмибезме, 2017 нче елгы вакыйгалар милли мәгарифкә зур үзгәрешләр кертте. Шуңа да 2021 нче елны Рөстәм Нургалиевич, сез Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан иткәч, без, Казан мэриясе, беренче чиратта мәгарифкә төп игътибарны бирдек. Эшебезне татар телендә белем биргән бакча-мәктәпләрне ачыклау, укытуга һәм тәрбия чараларына анализдан башладык. Ярты елга сузылган мониторингны Татарстан Фәннәр академиясе һәм Казан федераль университетының бәйсез экспертлары башкарып чыкты. Әлеге документны сезгә тапшырырга рөхсәт итегез. Мониторинг түбәндәге юнәлешләрдә эшләргә кирәклеген күрсәтте, татар балалар бакчалары һәм мәктәпләре имиджын үстерү өчен махсус стратегия булдыру, татар мәктәпләре һәм балалар бакчаларына ребрендинг ясау, милли тәрбия системасын модернизацияләү, белем бирү учреждениеләренең статусын күтәрү өчен аларның биналарын яңарту. Балалар һәм укучылар арасында аралашуны татар телендә алып бару. Укучылар өчен аңлаешлы, кызыклы күнегүләр, текстлар белән баетылган җиңел дәреслекләр әзерләү. Яшь буынга татар телен өйрәнүгә мотивация булдыру. Безнең бурыч, басым ясау түгел, кызыксындыру. Мәҗбүр итү түгел, мотивацияләү. Шул максаттан узган ел мэрия татар теле укытучылары өчен TED форматында семинарлар циклын башлап җибәрде. Мәктәпләрдә татар теле дәресләрен кызыклырак һәм нәтиҗәлерәк итү бу очрашуларның төп максаты. Спикерлар инглиз, япон телләрен укыту буенча дөньядагы иң алдынгы методикалар һәм практикалар белән таныштырды. Һәм бу урында, хөрмәтле укытучылар, игълан ясыйсым килә.